Файдалы да, тәмле дә, балалар да, олылар да ярата торган иртәнге ашка идеаль нәрсә ул дисәгез, мин әлбәттә гранолы дип җавап бирәчәкмен. Аны йогурт, сөт, кефир белән ашарга, туңдырма, җиләк, җимеш салаты өстенә салырга мөмкин. Һәм билгеле инде, үзең ясап караганнан соң кибетнекенә борылып та карыйсы килми. Бүген әйдәгез бергәләп ясыйк, рецептын сезгә дә өйрәтәм. Безгә кирәк булачак төп ингредиент ул озак пешә торган сулы ярмасы. Аның кабында 18 минут пешә дип язылган булачак. Һәм инде үзебез яраткан чикләвекләр һәм коры җимешләр әзерлибез. Мин миндаль, фундук, әстерхан чикләвеге һәм вак җимеш әзерләдем. Сез үзегез теләгәнне дә өсти аласыз. Хәзер бал, май һәм су кушып кайнатып чыгарабыз. Әлеге сиропны үзебезнең массага салабыз. Сироп һәр ярмага тиерлек итеп яхшылап болгатырга тиеш булабыз. Һәм инде үзебезнең булачак гранолыны табага тигез итеп җәеп, духовкага тыгып куябыз. Гранолны духовкадан берничә тапкыр алып болгатырга кирәк булачак, чөнки һәр ярма һәм чикләвек тә тиешенчә кызырга һәм кызарырга тиеш. Теләгән халәткә һәм төскә җиткәч, гранолны инде алырга, банкаларга салып сакларга мөмкин. Ләкин ул бик тиз тәмамлана. Мәсәлән, без аны йогуртка салып кына түгел, коры килештә ашарга яратабыз. Рецептны саклап куярга һәм дусларыгызга җибәрергә дә онытмагыз. Ашларыгыз тәмле булсын.